Бер милләт дөньяда бар микән? Аны басып канга батырган хайванга һәйкәл куйдылар ана Кировский мостта. Ә үлгә, үтерелгән татарга пычак та юк. И түзә. И шулай булгач, менә бу моңнануны туктатырга кирәк. Моңнану, зарлану ул. Аны мин әйтмәдем, аны әйтте бөек Кем әле ул? Гаяз Исхакый. Менә бу моңлану, сыхрау, менә Шакиров инде теге җырлый җырлый да аннары моңлана нитә башлый. Э, теге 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 нидән арбадан төшеп, әллә нәрсәләр ул гына түгел инде. Олылар менә бу артык җылау Киләрдә. Бу менә шушы татарның ярты мең ел изелүенең нәтиҗәсе. Бүген татар җәмгыятенең кыйблалары бит югалды бит, җуелды. Хәзер кыйбла дигән әйбер ул кая икәнен белмәссең, чөнки гомердә беркемнең башына килмәгән. Тукайга әллә нинди зәйтүнә таптылар. Ул зәйтүнәне ярый балалар әле бии башласа, әстәгафирулла, нәрсә булыр? Саба районында Арташ авылында мин яшәдем. Ә 3 чакрым Чәбия Чүче дигән авылга 3 чакрым тәпи-тәпи йөреп беренче урыс мәктәбендә укыдым. Нишләп урыс мәктәбендә? Чәбия Чүрче теге Абрар Кәримуллин авылы. Әтәй бит Донбасста. Аның янына кайтасы бар, шулай булгач, инде татар мәктәбенә мин кермәдем, кертмәделәр мин, мин урысча укыдым. Ә инде Украинага килгәч, украинча укыдым мин, украин телендә. Мин рәхәтләнеп сөйләшәм, шундый матур тел ул. Украин дигәндә иң бөек, иң әйбәт, иң матур, иң чибәр җырчы бүген сопрано, Нетребко. Күргәнегез бармы, телевизорда күрсәттеләр. Рухы белән дә, ние белән, бөтен дөньясы белән. Менә ул бүгенге безнең татар җырчылары, э, хатын-кызлар шактый бит. Мәскәүдә, чит илләрдә бар. Ну, Нетребко белән конкурент юк инде аның. Теге мөмкинлекләре бар, тавышлары бар. Вот, артист булырга теләүчеләр шактый бездә, аларны әйе. Ә Галия шикелле тенор бездә булганы юк. Һәм булмас. Аның да башына җиттеләр. Хәтта психушка тыктылар аны. Менә шундый көннәш. Ә мин Фирүскә әйттем, мин әйтәм, син менә бу ул бит чит ил э, итальян җырларында җырлый булдыра. Син менә әйт менә быел 80 яшь тулыр нигә э, Гали Ильясовка менә шуның уңайда аның репертуарыннан тотты җырла итальян җырын. Аннары аның ул бит үзе композитор буларак та әллә теге нитмәгән. Синең өчен дип җырла хәтерлисеңме? Синең өчен та-та-та-та, ти-та-та-та. Менә дигән. Бу Гали Ильясов музыкасы. Менә андый кешеләр сирәк бит, аларны сакларга кирәк. Ул милләтнең тамырында тел. Ә телнең төзелеше фонетика. Менә мин шаккаттым әле бер монда язганнар. Милли мәктәп яшәсен ди. Лозунг кычкыра бу. Ничек яшәсен милли мәктәп? Аның хәрефе юк. Чөнки татар телен, аның аһәңен, аның ниен аңлый торган, фонемаларын аңлый торган кеше бит тыңлый, мин укый алмыйм. Менә бу мин урысча начар белмим, мин гомер буе биш кенә булды минем. Бу урыс хәрефләре белән укыганда татар теле бозыла бит. Менә Нинди генә әйберне арып карама, берсендә теге саф татар телен бозмыйча укып булмый, язып булмый. Ну, болай сизелә. Интонациясе бар. Бу сәләтле кеше.